Бүгін студияда қонақта Қозан шәһәре Башқарма комитетінің тіл культурасы өлкәсендә милли сәясәтне гамәлгә ашыру бүлеге җитәкчесе Айсылу Лерон Қозан мэриясе тарафыннан яшьләр өчен оештырыласы бәйгеләр турында сөйләр. Әңгәмәне Алия Галиуллина алып бара. Исәнмесез, Айсылу. Менә инде зур проектлар эчендә сезнең берсеннән берсе матур бәйгеләр уза икән. Шуның берсе үз телем дип атала, ул да булса инде 3нче тапкыр үткәрелә икән. Нечкәлекләр турында сөйләп киттегез әле. Үз телем проектлар конкурсы безнең Казан шәһәрендә яшәүче мәктәп укучылары өчен 5нче сыйныфтан алып 11нче сыйныфка хәтле һәм Казанда яшәүче яшьләр 35 яшькә хәтле булган яшьләр арасында үткәрелә. Әлеге конкурсның төп максаты ул да булса татар теленә, татар мәдәниятенә кызыксындыру уятучы проектлар тәкъдим итү һәм әлеге проектларны тормышка ашырырга да кирәк була. Ягъни без хәзер менә гаризалар кабул итәбез. 30 июньгә хәтле төрле идеялар, менә шушы безнең яшьләребездән, мәктәп укучыларыннан татар телен ничек итеп популярлаштырырга була, ничек итеп аның өйрәнүгә кызыксындыру уятырга була, мәдәниятебезне тагыдан ничек итеп башкаларга танытырга. Менә шушы темаларга багышланган идеяларын инде безнең яшьләребез җибәрә гариза форматында һәм әле идея гына түгел, бу идеяны тормышка ашыру ничә сумга чыга, шунысын да исәпләп чыгарга тиеш булалар. Һәм инде без шушы идеялар арасыннан иң кызыкларын сайлап алабыз да, чакырабыз авторларын, алар жюри каршында үзләренең шушы проектларын яклыйлар. Ә инде жюри әгъзалары, комиссия иң-иңнәрен сайлап ала да, без аларга финанс ярдәм күрсәтәбез. Һәм ел азагына хәтле алар шушы проектларны тормышка ашырырга тиеш булалар. Безнең инде әйтүегезчә, бу проект 3нче тапкыр үткәрелә. 2 ел эчендә 13 проект тормышка ашты. Кайсы берсаларның китап форматында, җыентыклар форматында чыкты. Кайсы берсаның дидер квест, менә безнең узган җиңгән проектларның берсе ул квест. Шулай ук монда мобиль кушымталар эшләүдә бар. Шуңа күрә төрле юнәлештә уйларга мөмкин. Үзегезне шикләмәгез. Монда ниндидер чара да булырга мөмкин, бәйге эчендә бәйге дә булырга мөмкин. Бу без хәтта менә берәр кызыклы бәйге уйлап чыгарсалар, әйтик, аларга шушы бәйгене тормышка ашыру өчен финанс ярдәм кирәк икән, бу проектны да безгә тәкъдим итәргә була. Инде бөтен мәгълүматны әлеге бәйгенең нигезләмәсе белән танышу өчен үзтелем.ру сайтына кирегез һәм инде шушы сайт аркылы гариза да җибәрергә мөмкин. Хәзер Саумы Казан, Здравствуй Казан дигән декоратив гамәли сәнгать конкурсы да бара. Бу конкурс шундый кызыклы конкурс дип әйтәсебез килә, чөнки беренче елны без аны язучылар арасында үткәргән идек. Икенче елны безнең бу конкурста рәссамнар катнашты. Ә инде менә быел декоратив сәнгать осталары рәхим итеп катнаша алалар. Biz алардан көтеп калабыз шулай гаризалар 20 июльгә кадәр. Барлык мәгълүматны интернетта җыеп та табырга мөмкин. Безнең тема быел борынгы Казан легендалары һәм мифлары. 4 юнәлештә бара безнең әлеге конкурсыбыз: керамика, күн белән эшләү, киез басу һәм чигү. Иң эшләрне сайлап алып, аларны инде без акчалата бүләкләячәкбез. Һәм нәтиҗәсе буларак әле күргәзмә оештырырга да исәп бар. Шулай ук буклет чыгарабыз дип торабыз. Элекке риваятләргә нигезләнеп, легендаларыбызга нигезләнеп эшләнә дисез. Бу бит инде элеккеге әби-бабаларыбыздан килгән гореф-гадәтләрне торгызу мирасыбызга да игътибар итү, әлбәттә, менә монда бу юнәлешендә без инде параллель рәвештә алып барабыз. Шул ук вакытта осталарыбызга ярдәм итүдә максаты куела. Һәрберсен шәхес итеп таныту, һәрберсенә аларның бит әле ул канат та бирә. Алга таба иҗат итәргә тиешле бәясен алуда бик күңелле, шулай килешәм. Һәм тагын безнең бик кызыклы гына конкурсыбыз, беренче тапкыр үткәрелә торган конкурсыбыз, монысы инде балалар һәм яшьләр аудиториясе өчен, яшүсмерләр аудиториясе өчен язылган татар телендә пьесалар конкурсы Алмачуар. Әле күптән түгел генә старт бирдек бу конкурска. 1 сентябрьгә хәтле без инде авторлардан татар телендә пьесалар көтеп калабыз. 18 яшьтән үткәнрәк авторлар катнаша ала. Әлбәттә, татар телендә яза белүчеләр, балалар психологиясын аңлаучылар. Әйе, менә татар телендә яза белүчеләр, иң мөһиме пьесаларның татар телендә булуы дигәнсез. Менә тагын нинди таләпләр куясыз? Таләпләр монда бар. Әйе, монда безнең менә хәзер шундый зур хәрәкәт бара. Балаларыбыз театр сәнгатенә тартыла. Соңгы елларда бигрәк тә сизәсездер, балалар театр студияләренә йөриләр, ачыла яңа студияләр. Бу хәрәкәт чынында төрле
фестивальләр үткәрелә. Һәм без күрәбез, кызыксыну үсә, балалар уйнарга теләр, шул ук вакытта кытлык бар. Заманча татар пьесаларына, нәкъ менә балалар психологиясын аңлаган, аларга кызыклы булган. Һәм шуңа күрә без инде шушы кытлыкны сизеп, ничектер бу бушлыкны тутыру максатыннан дип әйттек инде, әлеге бәйгене игълан иттек. Монда зур состав һәм кече составлы актерлар өчен, труппалар өчен дип әйтик, студиялар өчен дип әйтик инде, жюри комиссиясы безнең экспертлар, алар авторларны белмәячәк, белми. Алар номерны, кайсыдыр бер номерны җиңүче дип, алар безнең җиңүчеләр барлыгы 12 булачак. Беренче, икенче, өченче урын һәрбер юнәлештә. Шушы номерлар буенча инде җиңүчеләрне белгилибез дә, аннары гына ачыклыйбыз. Авторлары кем? Монда инде шулай ук без бер автордан 1-2 пьеса кабул итә алабыз. Безнең булачак авторлар, катнашучылар кайсы көнгә кадәр җибәрергә тиеш? Гаризалар безнең 1 сентябрьгә кабул ителә. Мәгълүматны кайсы электрон адрес буенча җибәрү турында Казан мэриясе сайтыннан да табырга мөмкин. Яисә интернетта Алмачуар пьесалар конкурсы дип язсагыз да, барлык мәгълүмат безнең инануда бар, табырга мөмкин. Зур проект içinde төрле бәйгеләрне татар телен үстерүгә, аны өйрәнүгә дә дип әйтик әле, һәм мәдәниятебезне үстерүгә, мирасыбызны саклауга багышланган бик зур эшләр башкарасыз. Нәкъ шулай, һәм бу эштә безгә бик зур ярдәм күрсәтә Туган телләр комиссиясе, күпчелек проектларыбызга ярдәм кулы суза дип әйтик, һәм теләктәшлек күрсәтә. Шуңа күрә бик зур рәхмәт әйтәсебез килә инде телләр комиссиясенә дә. Иң мөһиме безнең инде шушы милләтләр дуслыгында саклап калу, чөнки безнең төп максат шул. Шуңа күрә шушы милләтләр дуслыгына багышланган проектларыбызда бихисап, аларның әле кайсы берсе җәй айларында да узачак. Бу турыда аерым килеп сөйләп китәрмен әле. Амин, шулай булсын. Зурдан зур уңышлар юлдаш булсын сезгә. Һәрбер эшегез уң булсын. Рәхмәт.